Сәлем, қарлы буранлы сәлемнәр белән сезгә килдек әле. Әйе, сезгә килдек. Бездә күп яңалыклар. Беләсезме нинди яңалык? Мин сезгә үзебезнең яңа алып баручыбыз белән таныштырасым килә. Мин Азалия Яфясова. Мин Әминә Гыйльманова. Мин абыйгыз Рамил Шарапов һәм без бергәләп Балалы Солянка хит-парадын башлыйбыз. Эх, урамга чыксаң, битләр кызара. Матур йомшак кар ява, таулар шугалаклар чакыра. Әйе, шул менә мин дә уйлап торам, безнең нәни дусларыбыз ни өчен кышны яраталар икән. Мин сорадым, һәм сез җавап бирерсез. Эх, кызлар, ишеткәнсездер. Кызганычка каршы хит-парадыбыздан бер кызыбыз төшеп кала. Азалия Зарипова китә. Азалия, безнең ишекләр синең өчен һәр вакыт ачык. Киләлесен Уфага, иң гүзәл баш калага. Уфада кызлар бик шибәр, күрсәң күзләрең төшәр. Эх, без Уфа кызлары, башкала йолдызлары. Сөрмәледер шул күзләре, сөйкемледән йөзләре. Эх, без Уфа кызлары, башкала йолдызлары. Волны татлырак сүзләре, балкып тора йөзләре. Балалы Солянканы дәвам итәбез. Тагын бер җырчыны карыйбыз. Ихтибар экранга популяр йылдыз чыгыбызны бергәләп каршылыйбыз.
Менә Азалиябыз шатнама салкын көннәрне бик тә ярата. Шуңа күрә өйдән җылы киенеп тизрәк урамга чыгарга тырыша. Итекләре белән яңа яуган карда йөри. Азалия сезнең өчен җырлый. Ишеттегезме әле? Декабрьдә Азалияның туган көне. Әйе менә, Азалия, синең декабрьдә туган көнең менә. Менә хәзер аңлашылды инде Азалияның нигә кышны яратканын.
Tırğanar özeydi Su boyunda talıkta Yusa jirlerde adaştım Suqmağızda bardıqda Dağları aşığı bezresem Dobarımın şişme başı Koyda bizning şişme diye Sayraydır minem sanduğaşım Dobar idim şişme başın Ulaklar kuyar eşin Şu şişme bu yana gelin Sabrılık diyar eşin Dağları aşığı bezresem Dobarımın şişme başın Koyda bizning şişme diye Sayraydır minem sanduğaşım Koyda bizning şişme diye Sayraydır minem sanduğaşım Әмінә коллегабыз Наилә birinchi qor yağdı ekan deb har kuni teraz yanına kelib qarый ekan. Endi birinchi qor yağganını ko'rgach, onun şatlanganını ko'rsagisi, menim kibik şatlangandır o. Nailә кошны яңа ел өчен ярата. Бәйрәмгә әзерләнә икән. Барыр дөньяда күпләрне сакландырган шәһәрләр безнең өчен кадерледер Казан дигән гәһәрләр Казаным моңнар чишмәсе бардыр синең серләрең Урамнарыңда рухланып йөргән тугай кичләрең Урамнарыңда рухланып йөргән тугай кичләрең Яшең ылы, йөзең нурлы, Болгарның син баласы Ташларында сакланадыр татарның бар ярасы Казаның моңнар чишмәсе бардыр синең серләрең Урамнарыңда рухланып йөргән сәйдәш кичләрең Урамнарыңда рухланып йөргән сәйдәш кичләрең Милләтле, син синетле, иделедә туган кала Азан әйтә бүген Казан, Азан
Beten dünyaya Kazanım ağır şişmesi Sırlı hem dertli kola Sinde tuğan yer şişmesi Beten dünyaya Sinde tuğan yer şişmesi Beten dünyaya Амелия, әйт әле, менә син кышны ни өчен яратасың? Мин кышны яратам, чөнки аппак матур кар ява. Яңа ел килә, бүләкләр акилә. Ә мин бүләкләрне бик яратам. Ай, молодец. Амелия, сүзне сиңа бирәбез. Бакчаларда шәшек атта Син утырткан берлегән Бакчаларда шәшек атта Син утырткан берлегән Берлегәнем, берлегән Син бите минем бергенәм Берлегәнем, берлегән Син бите минем бергенәм Кичә төнлә төшләремдә Сине күрдем бер генәм Мин талыймыш, ә син җаным Куя кара берлегән Берлегәнем, берлегән Син бите минем бер генәм Берлегәнем, берлегән Син бит минем бер генәм Берлегәнедәй күзләреңә Бик сагындым бер генәм Сөям дигән сүзләреңә Кабаты мине җыр Берлегәнем, берлегән Син бите минем бер генәм Берлегәнем, берлегән Син бит минем бер генәм Апалы энәле булу рәхәт инде. Бер кем кирәкми. Бер-беренә иң якын дус. Әйе шул, иң якын дус. Менә Аслан белән Алсу өйдә дә бергә, сәхнәдә дә бергә. Аллаһ буйырып киләчәктә дә гел бергә булып калуыгызны теләп калабыз. Белән ни өчен
Чиратта Сәмирә Ярмиева, ул Веснушки төркеменең солисткасы. Сәмирә кышны гел көтеп ала. Тәрәзәдә кар яуганын карарга ярата. Su çeşreti buynarga. Oy canım sularda su çeşreti buynarga. Bakşalarga kiresin, güllerge urilesin. Bakşalarga kiresin, güllerge urilesin. Gülge korim, sin matur korinlesin. Oy canım kız nurum, sin matur korinlesin. Kitemi tesip itip yırtırmen. Ay canım kırpegen bir şey mine birtegen. Su çeşreti buynarga. Oy canım sularda su çeşreti buynarga. Oy canım sularda su çeşreti buynarga. Oy canım sularda su çeşreti buynarga. Веснушки төркеме кышны яраталармы? Әлбәттә. Кыш көне аларның яңа елга әзерлекләре башлана. Музыкаль постановкалар, андагы мощный номерлар. Дөресен генә әйткәндә, бәйрәмне кем яратмасын? Шулай бит, Веснушки төркеме. Sihri dünya, yanda dostlar, tuğanlar, gökte kıyaş, жерде çeşek. Матур бит, матур dünyalar, dünya матур, siz bulğanğa. Dünya матур, biz bulğanğa. Dünya матур, sizden bilen. Dünya матур, bizden bilen. Garilikte, матурлыкта, туғанлыкта, біздің күш, сіз дүнияны безеушілер. Біз дүнияны безеушілер. Дүния матур, сіз болғанға. Дүния матур, біз болғанға. Дүния матур,
Kızlar, Əminəni күрәсегез келсе, yok Əminə Əhmədcanova seni түгел, бүтән Əminəni. Siz аны kış günü tau başından izləyiniz. Ул чанада ашуырга ярата. Дуслары белән тауга йөри. Şirətdə bizning Karimə Mustayeва. Әйе, Кәримә Мустаева. Біздің Кәримәбіз әйме шаңғыда, шанада шулды жилдірге ярата, чөнки ул бик тә актив кыз. Ул сезнең экраннарда.
хит-парадыбызның иң тәмле җиренә килеп җиттек. Менә хәзер җиңүчене ачыклаганчы бөтен катнашкан резидентларны карап чыгыйк әле. Бакчаларда шәшек атта, син утырткан берлегән. Бакчаларда шәшек атта, син утырткан берлегән. Берлегәнем, берлегән, син бите минем бергенәм. Берлегәнем, берлегән, син бите минем бергенәм. Şişmelerden su alganda su çeşreti buynarga. Oy canım sularda su çeşreti buynarga. Dünya Matur, siz bulanğa. Dünya Matur, biz bulanğa. Dünya Matur, sizden bilen. Kızlar, менә әйтегез әле миңа. Кышның плюслары нинди ул? Урамда матур, оппак, кышкы уеннар күп. Дөрес, менә Риана да кышны нәкъ шуның өчен ярата. Яшны дәрәдә санап тормый шундый шаян нәнәем.
Нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәл, сөеп иркәләп мине. Нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәл, сөеп иркәләп мине. Сабый баласыман сизем үземне синең янда. Бишек җырын далаларын тирбәләм минем җанда. Нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәл, сөеп иркәләп мине. Нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәл, сөеп иркәләп мине. Нәнәй, нәнәем, бигрәк яратам сине. Мәнгә шулай яшәл, сөеп иркәләп мине. Мәнгә шулай яшәл, сөеп иркәләп мине. Сезнең белән шундый күңелле, шундый рәхәт, ләкин безгә кайтырга кирәк. Мин Әминә Әхмәтҗанова. Амин Амелия Феофанова. Әмин абыйгыз Рамил Шаррапов һәм пока-пока.